Коронавирус инфекциясы шигенергә уйламый. Вирус белән яшибез, аның белән көрәшәбез. Безнең районда март аеннан башлап бүгенге көнгә кадәр 3200 кеше авырды. Аларның 1891-е 65% ОРВИ һәм 992 кеше 35% пневмония булды. Бүгенге көнгә 2880 кеше терелде. Авырудан 90%. Яңа елга чыккач, 1 январдан 14 январга тикле барысы 64 кеше районда бу авыру белән авырды. 10-сы ОРВИ, 54 кеше пневмония. Районыбызда 43 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Соннарга күренгәнчә, башка еллардан аермалы булып, ОРВИ һәм пневмония белән авыручылар районда күпкә артты. Коронавирус инфекциясе белән көрәштә беренче һәм зур чара булып вакцинация эшләү тора. Россиядә һәм безнең Татарстанда бүгенге көндә коронавируска каршы вакцинациялау башланды. Вакцинаны медицина һәм социаль ярдәм хезмәткәрләре генә түгел, башка өлкәдә эшләүчеләргә дә куйдыра алалар. Нинди вакцинаны сайларгасың? Спутник В, торговая марка Гамковид-Вак дип атала, коронавирус чиреннән дөньяда беренче ясалган вакцина. Файдасы югары, нәтиҗәле һәм Россиядә, Татарстанда һәм безнең районда да аны ясата аласыз. Бу вакцинаның өстенлекләре: беренчедән, вакцина тиз җитештерелә, нәтиҗәле, зарарсыз. Вакцина 2 компоненттан тора, 2 тапкыр ясала. Беренче дозаны ясагач, кеше организмында иммунитет барлыкка килә. Икенче доза белән иммунитетны көчәйтәбез һәм озакка суздырабыз. Шуны әйтергә кирәк, вирус гел үзгәреп тора, мутирует. Иммунитет киңрәк типта булсын өчен, организм ныграк каршы тора һәм вирусның үзгәрешләренә бирешми кала. Менә шуның өчен 2 серотип кулланыла. Беренче доза ясалгач, 20 көннән икенче доза ясала һәм 42-нче көнгә кеше организмында иммунитет барлыкка килә. Вакцинаның кискәре йогынтылары башка вакциналарныкы кебек үк. Әзрәктән температурасы күтәрелергә мөмкин, баш авыртырга мөмкин һәм вакцина ясаган урында кызару, әзрәк авырту булырга мөмкин. Ничек вакцина эшләй? Аннан зарарланырга буламы? Спутник В рекомбинантный вакцина. Аденовирус векторы нигезендә эшләнгән. Бу аденовирусны инде 20 еллап безнең илдә башка вакциналарны һәм башка дару препаратларын эшләгәндә нигез итеп кулланалар. Менә шуның өчен аның белән зарарланып булмый. Хәзерге вакытта вакцинаны 18 яшьтән 60 яшькә кадәр кешеләргә ясыйбыз. Вакцина ясату өчен 14 көн дәвамында коронавирус белән авыручы кеше белән аралашмаска кирәк һәм үзеңдә бу авыруның билгеләре булмау шарт булып тора. Вакцина ясатуның файдасы: организмда бу вируска каршы иммунитет барлыкка килә, авыру җиңел формаларда уза, өзлегүләр булмый һәм үлем янамый. Коронавирус очраса, я ул сезгә иярми, я авыру җиңел генә узып китә. Кайберәүләр уйлыйлар, туганнары, күршеләре җиңел генә авырды, минем дә шулай узыр әле дип. Ләкин алай булмый. Бик авыр хәлдә уздырган кешеләрне күрмәгәннәр дип уйлыйсы килә. Чөнки сау-сәламәт, япь-яшь кеше реанимация бүлекләренә эләгә һәм үзе үлем белән көрәшә. Соңыннан саугу, тернәкләнү периоды да бик озакка сузыла, чөнки вирус бөтен организмны, бөтен органнарны зарарлый. Кайбер вакытта саугы бетеп тә булмый. Коронавирустан вакцинациялау 2020 елның декабрендә прививкаларның ил күләм календарына кертелде. Россиядә һәм Татарстанда һәр вакцинация бушлай һәм ирекле рәвештә үтә.
Дәүләт моның өчен куркынычсыз һәм сыйфатлы булуын тәэмин итә. Бүгенге көндә Актаныш районы хастаханәсенә барысы 140 доза коронавируска каршы вакцина кайтты. Шулардан 35 кешегә вакцинация уздырылды, аларның хәлләре әйбәт. Вакцина ясатыр өчен үзәк хастаханәнең поликлиника бүлегендәге 13-нче кабинетка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аның алдан участок табибыгызга күренеп, аның киңәшләрен һәм аннан юллама алырга кирәк. Прививка кабинеты көндә иртәнге 8-дән кичке 4-кә тикле эшли. Барыгызны да прививка ясатырга килүегезне көтеп калабыз.